Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Азнакайда ачык әңгәмә. Хезмәт һәм социаль яклау өлкәсендә ел йомгаклары. 2024 елга кирсәк, безнең показательләр буенча инде без Азнакай районы бөтен яктан да үтәлдек. Моң, көй, илһам. Әлмәт музыка клиентендә ачык ишекләр көне узды. Татнефть компаниясының 75 еллыгы уңайыннан. Актүбәдә атта көрәшәләр. Татнефть белән бергәләп, День нефтяников та бергәләп ясыйбыз. Аннары федеральный сабантуйларда. Азнакай районы оешмалары һәм предприятиеләренең хезмәт коллективларында хисап җыелышлары уза. Шундый чара районның социаль яклау һәм халыкны эш белән тәэмин итү бүлегендә дә үтте. Очрашуда Татарстан Республикасы хезмәт халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министры урынбасары Клара Тажетдинова да катнашты. Бу хакта тулырак мәгълүмат Азнакайдагы махсус хәбәрчебез Эльмира Шарифуллина сюжетында. Социаль яклау бүлеге начальнигы Элиза Марданшина чыгышыннан күренгәнчә, хисап елында 57 социаль хезмәткәр 308 ветеранга өенә барып хезмәт күрсәткән. Ялгыз яшәүче 80 яшь һәм аннан өлкәнрәк 1368 кешенең тормыш көнкүрешен өйрәнеп, шуларның 41-нә социаль хезмәткәрләр билгеләнгән. 2024 елга кирсәк, безнең показательләр буенча инде без Азнакай районы бөтен яктан да үтәлдек. Эшебез уңышлы булды быелны. Бүгенге көндә инде безнең социаль яклау идарәсендә инде карасак инде 300дән дә артык кеше эшли бүгенге көндә. Олы яшьтәге кешеләр белән дә эшлибез, ветераннар белән дә эшлибез. Менә туган баладан башлап, картлыкка кадәр озатабыз инде аларны. Барсыз белән дә эшлибез, ярдәм күрсәтәбез. Госуслугалар аша социаль ярдәмләр күрсәтәбез инде. Алай безнең Азнакай халкы бик канәгать безнең эшкә. Алга таба җыелышның көн тәртибе буенча узган елда башкарылган эшләргә хисап белән мәшгульлек үзәге директоры Лилия Гафиева чыгышы тыңланды. В 2024 году меры поддержки воспользовались 8 работодателей. Всего в 2024 году по данной программе было устроено 26 человек. Перечень работодателей тоже также может видеть на слайде. Район советы аппараты җитәкчесе Айдар Халиуллин катнашучыларны район буенча алып барылган эшчәнлек һәм алда торган бурычлар белән таныштырды. Татарстан Республикасы хезмәт халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министры урынбасары Клара Тажетдинова тармак хезмәткәрләренә рәхмәтен белдереп, республика күләмендә башкарылган эш нәтиҗәләре белән таныштырды. Азнакай районы эшчәнлегенә уңай бәя бирде. Очрашу ахырында алдынгы хезмәткәрләргә бүләкләр тапшырылды. Если уже говорить об Азнакаевском муниципальном районе, здесь одна из самых, так скажем, мы говорим, дружных команд. Азнакай районына килгәндә, биредә иң тату командаларның берсе. Алар муниципаль район башкарма хакимияте органнары, башкарма комитет һәм район башлыгы белән тыгыз элемтәдә эшлиләр. Шуңа күрә бүген күрсәткечләр дә шактый югары. Күпчелек күрсәткечләр уртача республика дәрәҗәсеннән югарырак. Монда без өлкәннәргә ярдәм, балалы гаиләләргә һәм эш эзләүче кешеләргә ярдәм итү чаралары турында сөйлибез. Шуңа күрә Азнакай муниципаль районының социаль яклау, хезмәт һәм мәшгульлек органнары хезмәткәрләренә карата бары җылы сүзләр генә әйтәсе килә. Добрые, самые теплые слова в сторону работников органов социальной защиты и труда и занятости Азнакаевского муниципального района. Эльмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Игелек кылда суга сал, халык белмәсә, балык белер дигән борынгылар. Бу юнәлештә эш итүчеләр колабызда шактый. Мисал өчен узган шимбә актив спорт төрен үстерүче эшмәкәрләр беренчеләр хәрәкәте белән берлектә социаль хезмәтләр алучы гаиләләр өчен истә калырлык ял оештырдылар. Гаилә белән уздырган вакыт бала күңеленә кирип калган иң рәхәт мизгелләр дип психологлар. Шуңа да ямьле балачакны тагын да истә калдырырлык итә белү зарур. Социаль хезмәтләр алучы гаиләләр өчен бу бигрәк тә мөһим ди Әлмәт бүлеге беренчеләр хәрәкәтенең өлкән белгече Алина Тарасова. Сегодня
при поддержке большого количества людей нашего. Бүгінгі шара көп санлы дусларыбыз ярдәмендә узам. Биредә кар машиналарында йөрергә, учакта пешкән плов ашап, сырганак чәе белән сыйланырга, әлбәттә инде күңелле уеннарда актив катнашырга була. Моның өчен махсус аниматорлар чакырдык. Можно покушать вкусный плов, попить вкусный чай облепиховый и, конечно же, поиграть с аниматорами для наших деток. Мы пригласили аниматоров. Әлмәт районы гаилә һәм балаларга социаль ярдәм күрсәтү бүлеге карамагында бүген 97 гаилә. Алар катлаулы тормыш хәлендә калучы әлмәтләр. Шуңа күрә мондый очрашулар бигрәк тә кадерле ди белгечләр. Такие мероприятия играют важную роль в организации досуговой деятельности, поднятии семейного духа, не знаю, снятие стресса, поднятие настроения. Я считаю, что такие мероприятия, особенно для получателей социальных услуг, очень нужны и важны. Гайнадиновлар гаиләсендә 4 бала үсә. Актив ял итәргә дә бергәләп килгәннәр. Җиләк-җимеш сезоны вакытында гына табигать кочагында булырга яраткан балалар һәм әтияне өчен бу яңа шөгыльләр белән кызыксынырга да шәп мөмкинлек. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Һәрбер җыштыру компаниясенә менә. Рәхәт булды, күңелле булдымы? Сүз дә юк. Чынлап әйтсәң, бик зур рәхмәт. Бик кызык иде. Техник спорт төрләренә өстенлек бирүче Андрей Тамарцев да хәйрия проектларында актив катнаша. Шактый чыгымлы булган мөмкинлекне барлык гаиләләр дә үзләренә рөхсәт итә алмаганын яхшы аңлый ул. Андый ял вакытында алган хисләр рухландыра, ди ул. Я как активный спортсмен могу вам сказать, это же эмоции, это адреналин, это драйв. Что управляет нашей жизнью? Эмоции, химия в нашем теле, и, соответственно, это максимальный выброс адреналина, эмоций, свободы. Беренчеләр хәрәкәте Әлмәт районы гаилә һәм балаларга социаль ярдәм күрсәтү бүлеге белән берлектә балалы гаиләләргә мондый бәйрәмнәрне алга табуда оештырырга җыена. Рәдифә Нугманова, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Булачак музыкантларны мәктәп эскәмиясеннән, мәдәният белгечләрен һәм укытучыларны әзерли торган уку йортында соңгы елларда кадрлар кытлыгы ихтыяҗын әнә шулай капларга булганнар. Шул максаттан биредә урта һәм өлкән сыйныф укучылары һәм аларның әти-әниләре өчен елына берничә тапкыр ачык ишекләр көне уза. Әлмәт музыка көллияте сәхнәсендә халык музыка уен кораллары бүлеге студентлары. Алар бүген булачак шәкертләр өчен уйный. Кайчандыр үзләрендә бу тамаша залына булачак һөнәрләрен сайлап алып килгәнгә күрә, бүген һәрбире егет-кызларның җилкәләренә канат куярга тырышкандай аеруча илһамланып уйный. Ислам Кадыров Җәлил егетте. Ул 6 яшеннән Йөзлебаев исемендәге сәнгать мәктәбендә өстәмә белем ала. Нияте профессионал музыкант булу. Бирегә тагын бер кат хыялын канатландырырга дип килгән. Музыка ул минем илһам чыганагым. Хәзер инде монда 10 ел укыйм музыка белән инде. Һәм конкурсларда катнашам, күп итеп республиканский конкурсларның лауреатым мин. Көллият директоры урынбасары Ландаш Усманова сүзләренчә, биредә укучы һәр студент аеруча сәләтле, тырыш, булдыклы шәхесләр. Булай булганга күрә генә аларның уңышлары бар. Очень много музыкальных школ. Төбәгебездә музыка мәктәпләре шактый, өлкән кадрларга алмаш бик кирәк. Шуңа күрә без укыткан белгечләргә музыка мәктәпләреннән тыш башка төрле иҗади юнәлештә дә ихтыяҗ зур. И поэтому молодые специалисты, именно специалисты, которые закончили Альметьевский музыкальный колледж, они всегда требуются в музыкальных школах, в каких-то творческих направлениях. Белгеч булып җитешү өчен биредә барлык мөмкинлекләр дә тудырылган. Бүген Әлмәт музыка көллиятендә 190 студент белем ала. Биредә уку энә белән куе казуга тиң хезмәт. Сәхнәдә шушындый дәртле көйне яңгыратыр өчен аны башкаручыларга бик озак еллар дәвамында тырышырга туры килә. Башта ким дигәндә 5-6 ел музыка мәктәбендә, аннан соң инде 4 ел музыка көллиятендә. Шушыннан соң гына биредә укучыларның бер өлеше әзер кадрлар булып эшкә керешсә, икенче өлеше үзләренең укуларын югары уку йортларында дәвам итә. Һәм нәкъ менә шушы олы юлны узучылар бүген биредә укытучы һөнәрен башкара. Һәм шушы укытучыларга килгән укучылар өчен һәм булачак студентлар өчен бүген биредә ачык ишекләр көне узды да инде. Рәдифә Нугманова, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Музыка өлкәсендә танылу өчен көн сайын осталыгыңны чарлау мөһим. Бу бигрәк уен коралларын үзләштерүчеләргә кагыла. Шуңа күрә теләсә нинди уку программасы концерт эшчәнлегендә үз эшенә ала. Узган елда музыка мәктәпләре студентлар өчен тагын бер өстәмә мөмкинлек барлыкка килде. Нефтче мәдәният сарае базасында яшьләр симфоник оркестры булдыру өстендә эш башланды. Көз көне аның беренче сессиясе узды. Уку елына бөлеп бирелгән вакыт аралыгында нота исеме астында берләшкән коллектив тамашачыларга тагын бер очрашу әзерләп өлгерде. Бу нота симфоник оркестрының икенче концертын башлаучы музыкантларга да, тәҗрибәлеләргә дә ешрак чыгыш ясаган сайын яхшырак дип белгечләр. Это начало календарного года, где мы заявляем о том, что мы вышли на новый уровень со всеми коллективами, с новыми программами. И, конечно, молодежный симфонический оркестр, который целенаправленно, постепенно растет. И это все можно будет увидеть и услышать сегодня. И уже выступает вместе с оперной певицей, и также играет уже саундтреки. Идет прогресс, и мы его должны обозначить. Мәдәни инициативалар президент фонды грантынан тормышка ашырыла торган яшьләр симфоник оркестры составында 75 кеше. Араларында мәктәп укучылары да, укытучылар да, музыканы хобби иткән кешеләр дә шактый. Бергәләп башкарган яңа 2 композиция тамашачылар тарафыннан яратып кабул ителде. Димәк, сессия ахырындагы контроль эше уңышлы башкарылды дигән сүз. Катнашучылар да үз тәэсирләре белән бүлешергә ашыга. Волнительно, эмоционально, потому что очень ответственно. Наше второе выступление. И неожиданно для нас, и приятно, что был полный зал. Нефтче мәдәният сарайында узган бу концерт нота төркеме белән бер бинада эшләп үсеп килүче барлык башка төркемнең дә уртак иҗат җимеше. Шуңа биредә солистлар да, биючеләр дә. Бию яхшы кәеф, адреналин һәм безнең тормышыбыз. Ну, танцы для меня это просто счастье. Я очень люблю танцевать. Это просто эмоции, выплеск эмоций, даже успокоение души. Май айында нота төркемен Казан симфоник оркестры белән бергә уртак концерт көтә. Бу притяжение музыка халыкара фестивале кысаларында мөмкин булачак ди оештыручылар. Радифа Нугманова, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Актүбә исемле от спорты мәктәбендә милли спорт түрі аударыш буенча ярышлар узды. Шаратат-нефть компаниясенең 75 еллыгын бәйрәм итүгә багышланган иде. Җиңү өчен көрәшкән әлеге затлы җан ияләре һәм аларның җайдакларының көчен һәм җитезлеген күрү мөмкинлеге Бистә халкы һәм кунакларында гына түгел, безнең төшерү төркемендә дә булды. Сүз Алсу Нуриевага. Үз көчләрен сынарга Ставрополь краеннан, Дагестан республикасыннан, шулай күрше Башкортстан һәм безнең республика районнарыннан 50дән артык катнашучы җыелды. Ярышлар традиция буенча 6 авырлык категориясендә узды. Моннан тыш оештыручылар беренче мәртәбә яшь егетләргә дә үз көчләрен сынап карарга мөмкинлек бирергә уйлый һәм 15-17 яшьлек катнашучыларны өстәмә 4 авырлык категориясенә бүлә. Бу аларга әкренләп иратлар белән көч сынашуга әзерләнергә яхшы мөмкинлек диялар. Безнең беренче группта 80 килограммны төп гәүдәле егетләребез Харисов Идолар кызыл сөлге белән, аның көндәше Ситиков Илназ, Әлмәттән Марсель Ким 13 яшьтән атта йөри. Аударышны беренче мәртәбә күргәч, бу спорт төренә гашыйк була һәм чабышны көрәшкә алыштыра. Монда уңышның 60% гына җайдакка бәйле ди ул. Калганы аттан тора. Атлар белән бәләкәй чактан. Атта чаптым да, алар уже вес лая башлагач, шау булмый. Шуңа күрә үземне аударыш турында ишеткәч, хотел попробовать. Китте шуны. Хозмакайшым выступаю. Мондай очрашуларда син үзеңне дә күрсәтәсең, көчеңне һәм кыюлыгыңны да сынайсың ди Динар Хәсәншин. Шуңа аударышта һәр вакыт теләп катнаша. Беренче белән атна да йөри белергә кирәк, утырга да кирәк. Аннары аны белән ишектә булса, аннарга кирәк атны.
қырына яқын кедер яқ қорқымасқа керек. Атлар біздің тіштей бір-бірсіне мінелер ағып. Зависит нәрселер. Мен өзімнің бүтін ошибкаларны определился, аңладым. Қазір олар бесе үшінші орынға күрешкенде, күрешіп, ничекте болса оларға ие. От үстінде күреш, от спорты һәм билбау күреше элементларын үз ішіне ала. Күрешчеләр экипировканың үске өлешеннән башка билбаулар бәйләп татар кумлы атларга атланып ярыша. Спортчылар арасындагы көрәш түгәрәк эшендә уза. Һәркем үзенең көндәшен аттан төшерергә тырыша. Чиста җиңү бары бер очракта гына көндәш билбауына тотынып, аны аттан бәреп төшереп, аяклары җиргә кагылган очракта ирешелә. Ярышларда даими катнашу усталыкны яхшыртады оештыручылар. Аның нәтиҗәләре бөтен дөнья ярышларында күренә. Үткән ел 24-нче елда 3 турнир үткәрдек. Ул турнирлардан соң сборная Татарстана, сборная России җыелышты на Всемирные игры кочевников. Анда безнең егетләр 3нче урын, достойный призовой урын алып кайттылар. Среди әле 70-тән артык ил катнашты. Бу спорт түрендә гадәттә җитез физик яктан сәләтле иратлар һәм яхшы җайдаклар катнаша. Совет чорында бу спорт түре онытыла. Әмма 2022 елдан бирле аны торгызу үстендә Татнефть компаниясе актив эш алып бара. Бау Татнефть белән бергәләп, День нефтяников та бергәләп ясыйбыз. Аннары федеральный сабантуйларда, как бы әйтә, менә ничә ел уже быел инде 5нче тапкыр чемпионат республики узарачакбыз инде бирам булса. Плюс чемпионаты вот такие всероссийские и чемпионаты мира үткәрәбез. Бик әйбәт инде. Ярышлар тәмамлангач, бүләкләү тантанасы узды. Үз категорияләрендә иң яхшы катнашучылар лаеклы бүләкләр алды. Алсунуриева, Рамиль Базартинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шулар иде. Милли Сәнгалиева һәм монтаж операторы Олия Муратова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.